الملك القدوس السلام. Шара Коръән сүрәләре тыңлаудан башланды. Рауил хәзрәт узып баручы ел үзенчәлекләренә тукталып чыгыш ясады. Диния нәзарәт вәкиле билгеләп үткәнчә, мөфтият һәм гөләмәләр шурасы пандемия шартларында да киң кырлы эшчәнлек алып барган. Бу кыен, мәшәкатьле вакытта, нишлибез дигән вакытта, әгәр дә карасак, Татарстан диния нәзарәтебез, гөләмәләр шурасы бар, бик күп кенә безнең эшебезгә файдалы булсын дип, ярдәм итсен дип фәтвалар да чыкты. Аллаһка шөкер, хәзрәтләребез, имамнарыбыз инде алгы сафта булды. Алар халык белән эшләүдән, халык белән булган хезмәттән бер дә киселмәделәр, тукталмадылар, Аллаһның рәхмәтенә. Инде алдагы сафта табиблар төсле эшләрен, хезмәтләрен дәвам иттеләр. Республика мөфтияте дә, мөхтәсибәтләр дә шәһадәтнамәләр тапшыруга тантаналы төсмер кертергә тырыша. Бу аңлашыла да, чөнки шәһадәтнамә имамлык дәрәҗәсен ныгыта, халык белән эшләүдә җаваплылыкны арттыра. Рауил хәзрәт бу мөһим документларны тапшырганда имамнарны мәхәллә халкын хак дингә өндәүдә актив эшләргә чакырды. Рауил хәзрәтебез инде үзебезгә тагы шәһадәтнамә бирде. Бу инде үзебезнең хезмәтебезгә тагы да җаваплылык өсти инде халык алдында үзебезнең инде хаклык һәм инде хукукыбыз барлыгыбызны күреп тоеп гамәл кылабыз. Алдагы көннәрдә дә шулай халык белән, мөселманнар белән яхшы мөнәсәбәттә булып, шушы вазифаны башкарырга насип булсын. Тырышам анда кешеләргә шул бәлки генә күргәндә булса да инде чакырырга, мәчеткә, намазга, укырга. Иншалла менә бу яңа елда инде бәлки ниләр бирсәләр, рөхсәтләрен бирсәләр, кешеләр курыкмый башласа, укытуны да дәвам иттермен. Иманыбыз, әлхәмдүлилләһи раббил, артып тора. Безнең җирлегебездә генә түгел, бөтен районыбызда гына түгел, бөтен Татарстаныбызда инде кеше. Соңыннан дин әһелләре үзләрен борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләште. Район башлыгы авыллардагы мәчетләр эшчәнлеген тагын да җанландыру, имамнарның авыл җирлекләре башлыклары белән кулга-кул тотынып эшләвенә ирешү кирәклеген ассызыклады. Балаларыбыз булсын, урта яшьтәге кешеләр булсын, өлкән яшьтәге кешеләр булсын, әгәр дә без монда хезмәт тоеп да кешегә хушур хакыйкатьне җиткереп, иман нурына басарга ярдәм итмәсәк, әлбәттә иман нуры тәүфыйк хидayat иман нуры инде Аллаһ субханәһу ва тәгалә, ләкин без сәбәпче булып, әгәр дә без шуны җиткерә алмасак, мин башка юл белмим. Очрашуда мәчетләрне тотуга кагылышлы мәсьәләләр дә күтәрелде. Барлыкка килгән проблемаларны җирле җитәкчеләр һәм мәхәллә халкы белән бергәләп хәл итү кирәклеге ассызыкланды. Әлфинур Ногманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.